Язмышымның булды төрле чагы. Тискәресен күрдем уңай ягын. Дус булып ул хисләремне сатты. Жәлләмәде, суга тотып атты. Биттем дидем, судан тартып алды, дөрләп торган кайнар утка салды. Йолдыз бул дип, кире күккә шиде, кояш диеп, канатларым киде. Пештем, яндым, калдым сөяк кенә. Көчкә тибә мискин йөрәк кенә. Сындырлык итеп сыны язмыш, язмышлардан күрәм, юктыр узмыш. Күрсәтте юл, алда ак чәчәкләр, уйнап оча гамсез күбәләкләр. Бу манзара карыйм тагын упкын, язмышыма калдым әсир тоткан. Алга атла диеп максат куйды, язмышымның татлы тәмен тойдым. Ыжмак бакчасына кертте кабат, пышылдады, син тормышны ярат, башың имә, син үзеңне ярат. Айгөл Валиуллина.